Yakutlar tabıladır vakıt bilen, vakıtlar tabılmıdır yakut bilen. Kandalının bu şiiri yollarında tiren məğna yata. Bu yollar bizne vakıtның qadirin bilirge şakıra. İsenmisiz qadirlilerimiz? Assalamu alaikum aziz milletdaşlar. Dürüst vakit ol bir qarysang bir ko'p kibik, bir qarysang ol bir qaşanda jetmey. Biz hamon qadir aşığabız, şababız. Turmuş meşaqqatlari bilan yaşawning eng qadrli mezgillarin ko'rmey, sezmey qalabız. Günümüz yaxşı haberlerge, motor vakıgalarga boy bulsun. Sizne manzara tapşırığının icad türkümü, alıp barışçılar Ayvaz Sabirov, Edile Seferova, selamlıyız. Avul tarihlerin barlauını devam etemiz. Yolumuz Kukmara rayonunun Balıklı avluna bulur. Pamela, әлеге җиләк җимешнең исеме үзе кебек үк экзотик. Аны яратмаучыларда шактый, ләкин файдасы турында ишетсәгез, шунда ук сатып алырга ашыгырсыз. Минемчә, бигрәк тә хатын-кызлар. Ни өченме? Хәзер белерсез. Yeşilçeli soğusta pişken dügülü ketlit. Aşçı ustası Rizide Hüseyinova менә шундый рецепт тәкъдим итә. Тәмле булсын сәхифәсен игълан иткәнче, кәтлит ясау серләрен искә төшереп алырга булдык. Кәтлит өчен итне ит тарткычтан 2 тапкыр чыгарып алсаң әйбәтрәк икән. Кәтлит тәмле килеп чыгуның тагын бер сере фаршка йомырканың сарысын гына истәргә кирәк. Әйтимме тагын бер киңәш. Әйтәм. Суганны никадәр күбрәк кушсаң, кәтлитләр шуның кадәр тәмлерәк килеп чыга. Бу инде сер түгел, Айваз. Кәтлит сусылрак булсын өчен, кайбер хуҗабикәләр аңа аз гына сыер майы, майонез яки куе каймак та өстиләр. Кәтлит турында сүз башлаубыз юкка түгел. Ашсу ustası Rizide Hüseyinова белән үзенчәлекле кәтлит пешерәчәкбез. Бәлки аның исеме кәтлит тә түгелдер. Игътибар белән карыйк әле. Assalamu alaikum, hürmetli tamaşaçılar. Bugün zengin ekranlar karşısında sizin bilen uçraşıma min bik şartmın. Her birigizge de isenlik, sağlık dilep, tağın bir temni rizik hazırlar biz. Onun için bizge it tartkış aşağı çıkkan tavuk eti gerek bulur. Min indi ana aldan ezirlep koydum farışını, tavuk eti. Sütte batonunu yumşartıp, birge it tartkış aşağı soğan kuşup ezirlep koydum. Bizge soğusu için tatlı barış, pomidor, soğan gerek bulacak. Hem uzunşa dige. Digini ezrek kaynar su bilen pişiklep aldım. En birinci soğustan başlayırız biz bugün. Tabağa gerek bulur. Tabağa may salabız. Men indi zeytun mayı bilen işleyim. Soğanını vaklap turibız. Bizge şulay yok, bırış gerek bulur. Bırışını da şulay baklap turibız. Mine soğanımız bizning kıza başladı. Bırışımız hazır. Men indi bugün pomidorni şunday iri uğuştan olam. Bik vaq etip turasağız da yaray. Kimning indi pomidoru yok, tomat pastası, sos, nindidir ketchup kullansağız da yaray. Hazinegizden ibaran hazırlaysiz indi. Tuz sebep jiberemiz. Barış. Sarımsak salıp jiberem. Kimning kepken sarımsağı yok, elbette sarımsakның özün salsağız da yaray. Hem himeli sunili degen temletkichni salam. Ne şunda? Ah, isleri.
Кемнең инде нинди тәмләткече бар, шуны кушыгыз, хөрмәтле тамашачыларым. Тоз салдык, борыч салдык, йомырка истәдек, һәм инде әйбәтләп болгатабыз. Шунда йомшак кына безнең фаршыбыз була. Менә дигене бүреткән идек. Бу диге белән нәрсә эшләрбез икән дип көтеп торасыздыр. Хәзер, хөрмәтле дусларым, сез аны күрерсез. Biz digini aldan pişiklep koygan idik. Менә нәрсәгә диге икән безгә дип аптырап торасыздыр. Хәзер инде безгә диге дә кирәк була. Менә шулай котлетларны алабыз кулыбызга. Шулай кулыбызга. Түгәрәк иттереп, биштекс итеп ясасагыз да ярый, котлет итеп ясасагыз да ярый. Мин шулай озын шарак ясыйм. Һәм инде дигедә әвәлим. Менә шулай ул үзенә күпме кирәк, шулай ябыштырып ала. Менә шулай һәм инде әзер соусыбызга без аны салабыз. Менә әйбәтләп болгатыйм әле. Менә аның ите дә шунда, гарниры да шунда була. Менә бик тәмле ризык, хөрмәтле тамашачыларым. Әзерләрсез, Алла бирса, сез дә. Менә котлетларыбызны ясадык. Хәзер инде без аны каплап пешерәбез. Һәм көтәсе генә калды. Менә хөрмәтле тамашачыларым, студияга тәмле исләрен чыгарып, безнең ризыгыбыз әзер булды. Менә карагыз әле, субханалла, субханалла, менә дигеләре ирелеп китеп пеште. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шулай табынга бирик әле. Ашларыгыз тәмле булсын. Аллаһы Тәгаләм сезгә исәнлек, саулык биреп, озын гомерләр насыйп итсен. Халык сынамышларына күз салыйк. Февральдә кайын бутагында карлар алка-алка булып асылынып торса, ул елда иген уңар. Тау башларында кар күп булса, җиләк күп булыр. Февраль ае ахырында кар күп яуса, борчак белән шикләвек уңар. Минем сорау гадирәк. Кар явармы, юкмы? Шуңа күрә синоптиклар мәгълүматы белән танышып узык. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә баулы Азнакай Әлмәттә болытлы көн, кар явачак, 3 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама ярышчалы Алабугада аязучан болытлы һава, кар явачак, температура 4 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида явым-төшемнәр көтелә, 6 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта болытлы, температура 5 градус. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә кар явачак, 4 градус салкын. Чистая Нурлат Мамадышта шулай кар явачак, 3 градуска кадәр суыта. Юлларда бозлау һәм кар көртләре зинһар өчен игътибарлы булыгыз. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, урыны белән кар явачак. Температура көндез 4-6 градус салкын. Җил төньяк көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 760 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 90%. Җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз. Әдилә, әйтәле миңа, без хәзер кая юнәләбез? Без хәзер табигатьнең матур пишмакларына барып кайтырбыз, ә моның өчен инде күп тә кирәкми, бары тик безнең видеоязманы да карау җитә.
Бу атманда Казанда зур көрәш бәйгесе уза. Герой шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә Ватанның Татарстан газетасы гамәлгә куйган турнирга татарның иң көчле көрәшчеләре җыела. 60-нчы юбилей турнир Акбарс көрәш сараенда узачак. Шул уңайдан бездә кунакта Ватанның Татарстан газетасының баш мөхәррир урынбасары Илнар Хыснуллин һәм көрәшче Россиянең атказанган спорт остасы, дөнья чемпионы Ринас Кәлимуллин. Исәнмесез, мөхтәрәм кунакларыбыз. Исәнмез, хәерле көн. Ассаламу алейкум егетләр. Ва алейкум ассалам. Куәтле егетләр дип әйтим әле мин бу алпат шәхесләрне күргәч. Егетләр, шундый сорау. Бу турнир минем гаибем, минем өчен 60-нчы тапкыр уздырсагыз да минем өчен бу яңалык. Шуңа күрә кыскача гына әлеге турнир турында, аның фәлсәфәсе, аның гомумән бүгенге көндә нәрсә өчен оештырылганын, нинди кыйммәтләр таратканын сөйләп узсагыз иде. Хәерле көн Дамир тапкыр. Сезнең бу турнирда хакында бер тапкыр ишетү инде я безнең гаиб, я көрәшчеләрнең гаибе, я безнең уртак гаиб. Чынланда быел Аллага шөкер, әлеге татар дөньясындагы бу көрәш буенча иң зур турнир. Моны көрәшчеләр дә әйтә, тамашачы да белә. Чөнки беренчедән тарихы бар, икенчедән статусы бар. Һәм Аллага шөкер без быел моны 60-нчы тапкыр уздырабыз. Муса Җәлил истәлегенә 64-нчы елда беренчесе узган. Ул вакытта инде әлбәттә батырлар, келәм батырлары, геройлар белән горурлансын дип, менә шуның рухи ягын, көрәшнең рухи ягын баетабыз дигән идея белән килеп чыккан турнир бу. Һәм ни гаҗәп, безнең бүгенге тормышыбыз да шулай. Без бүген геройлар эзлибез, безгә бүген батырлар кирәк. Менә шу 60-нчы елга турнирның тагын бер үзенчәл ягы бар. Безнең быел Ватан Татарстан газетасында 105 еллыгы һәм әлеге көрәш турниры менә шушы юбилей кысараларында узучы чараларның берсе. Икенче яктан безнең газетаның юбилеенда көрәш турниры белән бәйләп, шушы көрәш турниры кысаларында узган чараларның берсе дип атарга була. Рәхмәт, җавабы Ринас, сезнең өчен Муса Җәлил турниры нәрсә ул? Муса Җәлил турниры бик дәрәҗәле турнир безнең өчен, көрәшчеләр өчен. Муса Җәлил безнең электән килгән көрәш турниры. Мин исемдә бәләкәй чакта үзем бу ярышка барып, алар көрәшен карадым. Бик дәртләнеп, шуннан кайта идем. Шуның нәтиҗәседер мин көрәшкә кирип киттем. Аллаһ шөкер 7 тапкыр җиңдем бу турнирны. Бик зур турнир. Муса Җәлил белән без мәктәптән, садиктан бирле таныш. Аның шигырьләрен ятлап укып үстек. Һәм бу турнирда җиңү бик зур дәрәҗәгә ия. Менә 7 тапкыр җиңдем дидегез. Иң истә калган җиңү нинди иде ул? Иң истә калганы беренче тапкыр булгандыр. Чөнки аллара күчкәч иң зур беренче җиңү Муса Җәлилдә булды. Шуннан соң инде Татарстан, дөнья чемпионатлары җиңә башладым. Шул турнирдан кирип киттем. Һәм иң гаҗәбе Ринас сирәк көрәшчеләрнең берсе әлеге турнирда 7 җиңүне рәттән яулады. Шулай бит Ринас. Һәм Ринасның тагын бар котлыйсыбыз кирәк. Ул узган ел ахырында дөресрәге быел тапшырылды. Татар көрәшчеләре арасында Россиянең ат казанган спортчысы исеменә лаек беренче көрәшче. Субханаллах. Тәбриклибез шундый яшь һәм инде шундый дәрәҗәләр, җиңүләр. Гомумән алганда, бу турнирга ел сайын ничә команда килә, ничә көрәшче катнаша? Статус ягыннан дәрәҗәле дидек һәм сан ягыннан шулай, чөнки монда берничә чикләүләр юк. Әйтик бит, Татарстан чемпионаты бар. Анда бары тик Татарстанда яшәүче командалар, оешкан командалар катнаша. Монда андый чикләүләр юк. Турнир тарихына күз салдык, чөнки без быел менә 60 юбилей булгач инде батырларны бар дибез, тарихын бар дибез. 60-тан 70-тән артык команда чыгыш ясаган һәм җиңүчеләрнең исемнәрен санап чыктык. Монда 250-дән артык җиңүче, дөресрәге егет батыр калган. Һәм беләсезме, шундый кызык нәрсә бар. Бар менә бик танылган батырлар, алар 5-шәр тапкыр, хәтта 6-шәр тапкыр Татарстан, Россия чемпионатларын отканнар, әмма Муса Җәлил турнирында бер тапкыр да уңышка ирешә алмаганнар. Безнең әлбәттә үзебезнең рекордчыларыбыз бар. Менә Ринас ул инде өскәрәк күтәрелмәкче, аның хыялы шул. Безнең менә Айрат Галаев бар шалдан 12 тапкыр җиңү яулаган егет. Балтачтан Айдар Хайретдинов бар 10 тапкыр, 9 тапкыр җиңү яулаган Раил Нургалиев бар, мәрхүм Ильяс Галимов бар, Илнар Ахмаджанов бар. Ринас менә аларны куып тотып, узып китәргә маташып яткан көннәре. Монда бер сер бар ахырсы. Бер чемпионатта батыр булып, монысында гомумән җиңү яуламаска мөмкин дисез бит, әйме? Дибез һәм ул дөрес. Ринастан сорыйга әле, нидә моның сире? Бәлки менә шушы турнирда җиңә торган егет гадәттә Ватан Татарстан газетасына язылган булырга тиешле. Бармы аның берәр шундый үзенчәлеге? Үзенчәлеге юк инде. Яисә кичкенә вакытын менә 7 яшьтән дисез бит, әйме? Килеп тамашачы булып карап утырырга кирәк моны. Элек чалда узайды бит инде бик зур Ледовый дворецта узайды, 6 келәм. Бу минем йөрәккә кирип калды.
Шуның нәтиҗәсе инде. Менә балачактан карап, барыштан сеңдереп, шушы мөхитне үзең аша уздырсаң, җиңергә инде Бездә нәкъ шуның өстенә эшлибез, чөнки безнең фәлсәфә мондыйрак инде, газетаның фәлсәфәсе без бит спорт газетасы түгел. Һәм Аллага шөкер, әлеге турнирда оештыруда зур ярдәм күрсәтүче безнең көрәш федерациясе, спорт министрлыгында безнең фәлсәфәне аңлыйлар, Аллага шөкер, уртаклашалар. Biz егетләр бәдән кеше, беләк кеше белән генә җиңмәсен, алар татарның горурлыгы булыр егетләр булсын. Менә яшьләрнең үз артыннан спортка, сәламәт яшәү образына, хәтта милливеккә җәлеп итүче егетләр булып җитешсеннәр һәм Батыр исеме келәм белән генә чикләнмәсен дигән фәлсәфәне алып барабыз. Ул чынлап та шулай. Чөнки әлеге турнирда җиңү яулаган егетләр арасында безнең илдә көндә танылган кешеләр бар. Алар фәндә булсын, авыл хуҗалыгында җитәкче урынбасарда. Менә кем көрәш белән шөгыльләнгәннәр, алар бүтәнсе кайчандыр Муса Җәлил турнирында беренче тапкыр җиңү яулаганнар. Һәм әлеге җиңү аларга тормышта да батыр буларга ярдәм иткән. Шундый матур фәлсәфи фикерләр белән дәвам итәсез инде. Саубулашыр. Инде акча турында диясен килгән иде буга ядилә. Приз фонды һәм гомумән җиңүчеләргә нәрсә каралганда әйтеп китсәгез. Ярый, Маринас. Ярый. Соңгы еллардагыча безнең беренче урын һәр үлчәү авырлыгы бар. Гадәттә ул көрәш ярышында 10 үлчәү авырлыгы була. Быелгы Муса Җәлил турнирының иң зур үзенчәлекләреннән берсе быел анда 11 үлчәү авырлыгы һәм димәк 11 батыр чыккан дигән сүз. Беренче урынга без дип әлбәттә федерация һәм спорт министрлыгы ярдәме белән 50 мең сум бүләк итәбез. Икенче урында 40, аннары 2-3 урынга 30. Һәм соңгы 3 елда безгә тагын бер матур традиция барлыкка килде. Беләсез инде, татар дөньясында иң танылган пәһлеваннарның берсе иде Ильяс Абыгалиев, Әлмәт көрәшчесе. Кызганыч ул 3 еллык арабыздан китте. Без аның һәм яшь батырлар аны үрнәк алсын, онытылмасын дип, аның исемендәге махсус премия оештырдык. Ул финал ярышларында, финал көрәшләрендә, очрашуларында иң матур алым күрсәткән яшь көрәшчегә бирелде. Һәм өстәмә 30 мең акча да премия. Һәм ул Ватан Татарстан газетасы белән спорт көрәш федерациясының махсус бүләге. Иң матур алым күрсәткән. Миңа калса инде моңарчы инде бөтен алымнар алар тәгаенләнеп ятланылган. Безнең бит инде әлбәттә көрәшне якыннан белүчеләр алар көрәшне башыннан ахырына кадәр күзәтә. Әмма шулай да тамашачының күңелендә ул финал ярышлары калай шулай бит. Ул финалда шулай җиңде. Анда бик ямсыз авырлык белән көрәшсә дә, финалда матур алым күрсәтсә, ул шулай истә кала. Шуңа күрә без аңа игътибарны җәлеп иттек һәм финал матур узсын дип. Кайчан килим егетләр? Минем үземнең уятымны хәзер бераз булса да басырга кирәк. Кайчан килим? Бәнҗи шәмбе көнне кич белән Акбар сараена килеп кунсаң, Айбас. Чөнки икенче көнне президиум утырышында була. Көрәшнең кая барган аңлап, безнең ачылу тантанасы онда бик матур пролог. Ачылыш тантанасы без анда да менә гади ярышына түгел, Муса Җәлилне искә төшеп, безнең тарихыбызны барлап, менә шулда сеңсен көрәшләре безнең йөрәгенә күңеленә дибез тамашачыда Муса Җәлилне искә алабыз дип тырышабыз. Аннан соң көрәш ярышы башлана һәм шимбә көнне 60-нчы тапкыр Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган герой шагыйрь Муса Җәлил исемендәге турнирның 11 җиңүчесе ачыкланачак. Бик зур рәхмәт, егетләр. Канатландырдыгыз. Әйтәм бит, минем гаеп, мин көрәштән ерак торам. Хәзер инде моның кадәр кызыксындыргач, якынырга сәбәп булды. Гаеп бер кашандан соң түгел, рәхим итегез. Бик зур рәхмәт. Кунакларыбыз белән саубулашып, тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Яз бәйрәмнәре якынлашканда чәчәкләр турында сөйләшү бик урынлы булыр. Дустыгыз, мул яраткан кеше, туганыгыз, хезмәттәшегезме мөһим түгел. Монда бүләк һәр кешенең күңелен канатландырып җибәрә. Якын кешегә сүзсез генә рәхмәт әйтүнең дә, хисләр аңлатуның да иң яхшы ысулы бу. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, без кабатта Лилия ханымда кунакта. Хәерле иртә. Хәерле иртәләр барыгызга да. Лилия ханым, сез кемгә хат язасыз? Дустыма. Менә дустым белән шундый кызык, күптәннән килгән гадәт бар. Без бер-беребезгә хатлар язабыз, Казанда яшибез, әмма дә ләкин хатны алып тотып уку ул үзе бер шатлык. Шунда без кичкенә генә чәйләр дә салып җибәрәбез, һәм инде хатны укыганда чәй эчеп рәхәтләнеп утырабыз. Андый хатны алу үзе бер бәхеттер шул. Күз алдыма китердем. Тәмле чәй, хисләргә бирелгән хат. Ләсән, әйдә бүген без синең белән дустыңа чәчәкләрдән ясалган хат җибәрик әле. Бу менә дигән идея минем дус кызым әлбәттә шатланачак. Мин дә шулай дип уйлыйм. Әйдә башлыйбыз. Башлыйк. Картоннан ясалган хат формасындагы тартма, эченә салабыз чыланган губка чәчәкләр өчен.
Без краска белән буялган яшелчәне алабыз. Бу хәзер трендның үзәгендә. Краска төрле төстә була. Безнең алсу төстә, чөнки безнең тартмабыз алсу төстә. Хәзер бу яшелчәләрне матур итеп формага чыгарабыз. Һәм урнаштырабыз. Нәфис, мотор хатыбыз әзердә булды һәм иң мөһиме кемдән икәнен әлбәттә теркәп куярга кирәк. Мин монда үз исемне яздым һәм Лилия ханым аны теркәп куячак. Менә шулай. Кадерле дуслар, хатларыгыз һәр вакытта да сезнең хисләрегезне, уйларыгызны туганнарыгызга, якыннарыгызга һичшиксез җиткерсен. Дүләне, ягъни боярышник куллану өчен 3 сәбәп. Беренчедән, камыр агачы йөрәк, кан тамырлары системасы эшчәнлеген яхшырта. Кан басымын кили. Икенчедән, кан әйләнешен яхшырта. Ә менә өченчедән, картаю процессын тизләтүче ирекле радикаллар белән көрәшә. Барысын да санап бетермик, дүләнәнең файдасы турында тулырак алдагы сюжетта. Дүләнә икенче төрле камыр агачы. Төньяк Америкада, Канадада үсә. Казакъстанда, Сибирдә, Россиядә дә киң таралган. Шулай ук безнең Татарстанда да аның берничә төре үсә. Аның даруләне, ягъни шифалы икәне борынгы Кытайда һәм Азия илләрендә билгеле булган. Борынгы бабаларыбыз аның файдасын чәнечкеле ботакларыннан да күргәннәр. Алар явыз көчләрдән саклый дип ышанганнар. Грециядә аның ботакларын хәтта капкаларга, бала бишекләренә элеп куйганнар. Халык медицинасында дүләнәнең җимешен генә түгел, чәчәкләрен дә киң кулланалар. Төп файдалы үзенчәлеге йөрәк кан тамырларын дәвалауда. Дүләнә җимеше кан әйләнешен, йөрәк эшчәнлеген яхшырта, нерв системасын тынычландыра, стресстан арынырга булыша һәм аруны бетерә. Тик һәр нәрсәнең чамасын белергә кирәк. Аны куллана башлаганчы табиб белән киңәшләшсәң әйбәт булыр. Сихәт алам диеп зыяны була күрмәсен. Шулай ук куллана башлагач тәнәфес ясап алырга да онытмагыз. Дүләнә җимешләрен сентябрь-октябрь айларында коры көнне яки беренче кыраулар үткәч җыялар. Бертекләп чистарткач киптереп куярга яки суыткычта туңдырырга мөмкин. Алар файдалы үзенчәлекләрен 2 елга кадәр саклый. Аңардан сок ясыйлар, төнәтмәләр, шулай ук спиртлы төнәтмәләрдә, чәй итеп пешерергә дә була. Татарстанның атказанган артисты Динә Латыпова гаиләсендә менә шулай кулланалар икән. Мин уйладым, блендер белән җиңелчә генә эшкәртеп алырга дип. Бер кашык массага, бер кашык аш кашыгы белән бер кашык тулмас массага салына 200 грамм кайнар су исәбенә. Менә мин инде моны 3 порциягә җитәрлек итеп пешерәм. Моның өстенә инде кайнар су куячакбыз. Менә күрәсез, менә монда инде 600 грамм су салынды. Хәзер ул әзрәк пешсен өчен, без инде аны каплап куябыз. Хәзер без аны стәлгә бирер алдыннан алдан әзерләнеп куйган чәйнеккә салачакбыз. Чәйгә сары мәтрүшкә бөтнек кушарга да була. Бал белән эчсәң шифасы тагын да арта. Борынгы греклар кипкән җимешләрне төеп, ипи пешергәндә кушканнар. Менә шундый сихәткә ия бу җимеш. Ул витаминнарга бай, составында фруктоза, крахмал, сорбит, органик кислоталар, эфир майлары, пектин, дубил матдәләр бар. Шулай да төп кыйммәте сирәк, әмма сәламәтлек өчен бик кирәкле булган урсол кислотасы булу. Нәкъ менә бу матдә кан тамырларын киңәйтә, шишләрне, ялкынсыннарны киметә, тирене яшәртә. Ә пектин организмнан шлак токсиннарны чыгара. Гомеопатлар юкка гына аны йөрәк даруы дип атамыйлардыр.
2023 елның 1 гыйнварыннан ел сайын була торган декларация кампаниясы башланды. Ул 2022 елда алынган киремнәр турында хисап тоту документы. Киремнәре турындагы декларацияны кемнәр тапшырырга тиеш? Бу хакта Казандагы 5-нче районара салым инспекциясының физик затлар белән эшләүче бүлек җитәкчесе Мөнир Шайдуллин белән әңгәмә корырбыз. Мөнир абый, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көннәр. Хуш килдегез. Башлык без беренче сораудан, әйме? Менә бу декларация 3 НДФЛ формасы турында сораганда, аның бармы ниндидер бер сроклары? Без НДФЛ декларация турында сөйләгәндә әйтәбез, безнең бар айрым категориядәге физик затлар, алар мәҗбүри рәвештә әлеге декларацияны тутырып тапшырырга тиешләр. Бу инде безнең салым кодексы нигезендә билгеләнгән, һәм аның тапшыру вакыты 30 апрельгә хәтле булырга тиеш. Чөнки үз вакытында тапшырмаган очракта безнең анда салым санкцияләре каралган. Biz indi 30 aprelni соңгы көн дип әйтәбез. Әгәр дә ул көн безнең ял көненә туры килсә, ул киләсе алдагы эш көненә күчерелә. Һәм быел да шулай булачак. Ул безнең 30 декабрь, 31 декабрь ял көне була һәм декларация тапшыруның соңгы көне итеп 2 май көне билгеләнә. Ягъни 2 май көне тапшырган физик затлар декларацияны санкцияләр аларга каралмаган, алар үз вакытында тапшырылган булып санала. Менә шушы 2 майга кадәр салым декларациясын кемнәр тапшырырга тиеш? Әлеге вакытка декларацияны тапшырырга тиешләр физик затлар, милек милкәтләрен сатучылар, якын туганнардан булмаган кешеләрдән бүләк алучылар, лотерея уеннарында отыш алучылар. Бу лотерея уйнар дигәндә 15,000 сумга хәтле булган отыш алганда менә декларация тутырыла. Милекләрен арендага тапшырган физик затлар декларацияны тутыра. Чит илләрдән табыш алган физик затлар декларация тутыралар. Һәм шулай безнең әле бар индивидуаль эшмәкәрләр, алар гомуми системада эшләүчеләр әлеге декларацияны тутыра. Шулай безнең бар нотариуслар, адвокат кабинетлары ачкан адвокатлар әлеге декларацияны менә 31 апрельгә хәтле тутырып тапшырырга тиешләр. Якын туганнарыннан бүләк алып торам. Машина бүләк итсә, иреңә гәрдә сиңа. Безнең кайшаганда милек алганда шундый хәл бар. Якын туганнан алсаң, ир белән хатын буенда гаилә кодексы нигезендә ир белән хатын, әни, әти, балалар анда, әби, бабай, аныклар, анасын үзара бер туган абыйлар, апалар, энекәшләр, сеңелкәшләр, алар якын туган булып санала. Әгәр менә әлеге кешеләр үзара бүләк итсәләр, декларация тутырып тапшырылмый, ләкин бу шаракта алар үзләренең туганлыгын раслаучы документны салым инспекциясенә китерсеннәр дип әйтәбез инде алар. Без якын туганны белү өчен. Әгәр дә инде менә исемлектә булмаган чит кеше анда 2 буын, 3 буын туганыгыз безгә бүләк итеп бирсә, әлеге алынган бүләктән 13% салым түләп декларация тапшырасы була. Минем өчен бик кызык. Менә нинди шундый гадәти булмаган ире шундый бүләкләр сәбәбе? Миңа калса анда очраклар бик күптер. Бик күптер. Айбаз дөрес әйтәсез, тормышта очрый ул. Менә сез бик олы яшьтәге кешене карадыгыз, әйтик, аның бала-чагалар, туганнары юк. Ул сезгә менә бүләк итеп үзенең фатирын язып калдырды. Менә шул очракта сез инде әйтик декларация тутырасыз, һәм анда әлеге алган бүләк алган милекнең бәясен күрсәтеп 13% салым исәпләп түли торган буласыз. Шуңа күрә Әдилә көтеп тор. Әдилә инде башка сыйдыра алмый, мондый зур бүләкне якын туганы бүләк итер дип. Насыйп булыр, дуга кыл, Әдилә. Әгәр дә милек сатсаң, без беләбез, шушы сатылган сумманың нидер өлешен шулай ук салым рәвешенә кайтарырга кирәк. Әмма кайтарырга кирәк булмаган очраклар да бар бугай. Милек сатканда biz былай дип әйтәбез, саткан очракта һәрбер сатучы да декларация тутыра дигән сүз түгел, чөнки безнең салым кодексында бар төшенчә милекнең минималь ел дәвамында исәптә торуы дигән төшенчә бар. Ягъни без милекне сатып алганнан соң үзебезнең исемгә теркибез һәм шушы теркәү үткән вакыттан алып саткан вакытка хәтле бу инде йорт торакларга, фатирларга караганда 5 елдан артык исәптә торган булса, декларация тутырылмый. Һәм инде салым исәпләнми, монда бер нинди дә салым инспекциясенә бару бурычы юк. Машина, гаражлар сатканда 3 елдан артык исәптә торган булса сатканчы, шулай ук декларация тутырылмый. Әгәр дә инде менә минималь вакыт без әйтә 5 елга хәтле сатылган булса фатир, ул вакытта безнең декларация тутырыла. Һәм әле монда искәрмә бар, шулай ук менә без әйтәбез фатир сатканда 5 ел исәптә торга дип әйтеп. Монда искәрмә бар, берничә очрак. Ул вакытта 5 ел түгел, 3 ел исәптә торганнан соң сатырга була. Бу очраклар әгәр дә менә сатылган милек приватизация нигезендә алынган булса, әгәр дә рента шартнамәсе белән алынган булса,
Һәм инде ул әгәр дә мираслык итеп, бүләк итеп якын туганнардан алынган булса, 3 елдан соң сатсаң дип тутырылмый. Һәм монда бар тагын бер төшенчә, бу бердән-бер тракт дигән төшенчә бар безнең. Ул вакытта 3 елдан соң сатырга була. Бердән-бер тракт дигәндә, әйтик сатабыз, менә безнең исемдә башка тракт юк. Монда инде безнең дигәндә сатучы гына түгел, гаилә исемендә әйтик, аның тормыш иптәше, ире, хатыны, балалары сата икән фатирны. Әгәр дә аларның бу бердән-бер тракт икән, аларның башка трактлары юганда, хатынның да, иренең дә, балаларның да тракт дигәндә гомуми тракт булмаска, элешләп тә булырга мөмкин. Әйтик, әбисенең фатирында баланың элешләп булырга мөмкин. Яисә иренең анда бабасының фатирында булырга мөмкин, элешләп фатир. Бу очракта бердән-бер тракт дип саналмый. Әгәр дә менә шу сатылган тракт бердән-бер икән, ул вакытта 3 елдан соң сатырга була, декларация тутырырга кирәк түгел. Россия президенты тарафыннан кабул ителгән канун нигезендә күп балалы гаилә милек сата икән, тракт сатабыз дип әйтәбез бу очракта. Бу күп балалы дигәндә biz әйтәбез, салым өлкәсенә калганда 2 һәм аннан да күп бала булган чиракта, әгәр дә менә әлеге гаилә трагын сата икән, һәм ул сатканда милекне уңайлырагын алу өчен саткан чиракта, ягъни кичерәк мәйданлы, трактны яхшырту инде булай. Кичерәк мәйданлы, трактны яхшырту була. Кичерәк мәйданлы, яисә кадастр бәясе зуррак булган фатир ала икән, кичкенән сатып зурны ала икән, яисә аның кадастр бәясе мәйдан зуррак булган чиракта, монда шулай берничә искәрмә бар. Монда инде 2 гаиләдә 2 һәм аннан да күбрәк бала булырга тиеш. Саткан фатир һәм алган фатир 1 елда, яисә киләсе елның 30 апрелендә хәтле булырга тиеш. Монда сатылган милекнең кадастр бәясе 50 миллионнан артмаска тиеш. Һәм инде менә саткан кешеләрнең исемендә фатир яисә бүлмә анда элешләп булган чиракта, аларның күләме яңа сатып алган фатирның 50% күләменә артмаган чиракта гомумән декларация тапшырылмый. Бу менә күп балаларга кагыла, һәм инде бу чиракта шулай декларация тапшырып ирише юк. Монда инде без аны закон нигезендә азат итәбез декларация тапшырудан, һәм монда салым түләү барлыкка килми. Һәм тагын бер мәсьәлә, фатир сатканнан соң салым түләүче 1 миллион күләмендә салым чигерү хокукына ия дигән хәбәрдә ишеттек. Бу очракта декларацияны тапшырырга кирәкме? Менә декларация тапшырганда әйтәбез, декларация тапшырыла, әйтеп үттек, инде категория физик затлар декларация тапшыра. Декларация тапшырган очракта безнең салым исәпләгәндә булай исәпләнелә. Менә сатылган бәя бар бит инде без милекне сатканда. Әлеге сатылган бәядән чигерү каралган закон нигезендә. Бу 2 төрле чигерү бар. Беренче саның 1 миллион күләмендә, бу йорт милек трак сатканда әйтәбез инде без моны 1 миллион күләмендә. Әгәр инде автомобиль гаражлар сатылса, 250 мең сумга хәтле, бу автоматик рәвештә салым кодексында бирелгән чигерү. Ягъни салым алып торган сумма саткан бәядән чигерелә. Яисә салым түләүченең хокукы бар. Менә 1 миллион урынына ул куллана ала документлы рәвештә раслаган чыгымнарын. Әйтик, фатирны ул 2 еллык сатып алды икән, анда 5 миллионга, 2 елдан соң сата икән, анда 7 миллионга дип әйтик инде. Менә ул 7 миллионнан чигерә ала, яисә 1 миллионны, яисә 5 миллионны чигерә, аннан калган суммадан 13% салым исәпли. Соңгы фатирларны алганда, менә 5 миллионга алганыңны, расыйтран документларны җыеп, теркәп, югалтмыйча. Бик дөрес, һәрберебез без аны алдан уйларга тиешбез, чөнки әгәр документларыбыз бар икән, салымны әзерләп билгесе була. Документларны раслап барырга кирәк, алган вакытта шартнамә бар безнең, акча бирү турында кәгазь ул, распискамы, акча күчерү кәгаземе, һәр вакыт без аны җыеп барырга тиеш, һәм кирәк вакытта уңайлыгына декларация тапшырганда беркеткәч, безнең мөнәсәбәтләр әйбәт булачак салым өлкәсендә. Декларацияны нинди юл белән тапшыру уңай. Килгән сайын сорыйбыз, менә килгән сайын әле һаман миңа калса, шуның кадәр җиңел, җайлы юлы бар аның, әле һаман кулламаучылар юк кебек. Декларация тапшыруның бик уңайлы юлы ачылды инде безнең күптән. Беренче елдан бу физик затларның шәхси кабинеты дип аталган сервис аша. Ул безнең федераль салым хезмәте сайтында урнашкан һәм бик җайлы, уңайлы. Әлеге сервис ел сайын яңартылып тора һәм салым түләүчегә җайлы булсын өчен күп кенә үзгәрешләр кертеп барабыз. Чөнки монда декларация тапшырганда беренчедән анда яртылаш тутырылган әлеге декларация. Анда кирип бары тик раслап, менә шу урыннан белешмә кирәк түгел, анда электрон рәвештә белешмә
анда урнашкан. Шуннан гына беркетеп декларация тутырабыз. Аннан соң безнең анда милек милкәтләр барысы да шәхси кабинетта күренә. Шуннан без аларны электреп алып декларациягә беркетәбез. Һәм инде ахырдан электрон имза куеп җибәрәбез. Бу бик җайлы, чөнки идән чыкмыйча гына тәүлеккә 24 сәгать буе дип әйтәбез инде. Атнага җирекен һәр уңайлы вакытта сез декларацияны тапшыра аласыз салым инспекциясына. Һәм Мөнир абый бер җөмлә белән генә җавап бирә алсагыз әйбәт булыр иде. 2 майга кадәр тапшырмасаң нәрсә була? Ул вакытта безнең исемлек бар кемнәр тапшырмаганы без хәзер декларациясыз да тикшерү хукукы алдык. Һәм без аны декларация тапшырмаган кич тикшереп, салымны үзлектән исәпләп җибәрәбез. Һәм бу очракта без менә биреләсе чыгымнар 1 миллион күләмендә яисә документлаштырган чыгымнарны кулланмыйча гына салым исәпләп, әлеге салым түләүчегә аны акт рәвешендә язып беркетеп җибәрәбез. Шыткан белән әтәлибез ди. Бик зур рәхмәт, Мөнир Әмирович, тулы һәр вакыттагыча аңлатмалы җавапларыгыз өчен. Салымын түлә һәм тыныч йокла дигән шигар белән сезнең белән саубуллашам. Бездә кунакта Казандагы 5-нче район ара салым инспекциясенең физик затлар белән эшләүче бүлек җитәкчесе Мөнир Шайдуллин булды. Сос-сырной, сыбызгы, тапшуыр, икилик, кылкылак. Бу сирәк очрый торган сүзләр төрки халыкларының борынгы уен коралларын аңлата диләр. Борынгы уен кораллары дигәндә якут милли мәдәниятенең символы булган хомус уен коралын да искә алмыйча булмый. Моң сандагы сәхифәсенең алып баручысы Руслан Габитов бүген безне нәкъ менә әлеге музыка уен коралы белән таныштырыр. Руслан, рәхимит. Исәннәрмесез, мөхтәрәм моң сандыгы сәхифәсе тамашачылары. Без бүген төрки телле булган якут халкының Хамус исемле музыка уен коралы турында сөйләшәбез. Әйе, Хамус бик борынгы уен коралы. Аның турында әле сөйләргә, чөнки мәгълүмат бик күп җитәрлек. Шуннан да бик кызыклы борынгы уен коралы. Бездә татарларда ул кубыз буларак билгеле, без беләбез. Инде Хамус якут халкының визит карточкасы дип әйтергә була. Әгәр дә сорасак, якут халкының нинди танылган уен кораллары дип сорасак, беренче чиратта әйтерләр шаман бубины яки дөңгөр дибез. Һәм Хамус. Әгәр якутларга беренче чиратта 2 уен коралын бирсәк, дөңгөр белән Хамусны бирсәк, ул беренче чиратта Хамусны алып уйнап җибәрер. Әгәр якут халкының күңеле төшенке булса, ул Хамус алып күңелен күтәрә. Әгәр күңеле күтәренке булса, ул шулай ук Хамузны алып уйный башлый. Әгәр ул мәхәббәт аңлатырга тели икән, ул шулай ук беренче чиратта Хамуз алып мәхәббәтен аңлата. Менә шундый бик кызыклы уен коралы. Кубызны элекке ясаганнар сеңердән, агачтан һәм сөяктән ясый торган булганнар. Һәм кубыз, Хамуз бөтен континентта, бөтен диярлек континентта билгеле. Инде Хамуз уен коралында уйнау өчен берничә күнекмәләр өйрәнергә кирәк. Хәтта балалар бакчасында уйнарга балаларга өйрәтергә була. Мәсәлән, дөрес тоторга өйрәнергә кирәк. Аннан соң төрле алымнарны куллану, менә шушы телне дөрес чиртергә өйрәнергә кирәк. Төрле ысуллар бар. Төрле обертон, дөрес обертон чыгарга өйрәнергә кирәк. Һәм тавыш югарылыгын үзгәртергә өйрәнергә кирәк. Алымнар берничә төрле, авыр түгел, ләкин уйнарга өйрәнергә була, хәтта балаларга да. Инде бүгенге көндә шушы кубыз ярдәмендә төрле тавышлар чыгарга өйрәнергә була. Мәсәлән, кошлар тавышы. Без яратабыз тургай тавышын чыгарга. Тукран, тукылдаган тавышны, кәккүк тавышын яратабыз. Һәм тамчы, тамган тавышны уйнарга өйрәнергә була. Тавышлар бик күп, теләгән кеше өйрәнә ала. Инде бүгенге көндә якут музыкантлары, дөнья күләм музыкантларны без беләбез. Кайбер исемнәрне әйтеп китим. Спиридон Шишигин, мәсәлән, Альбина Дегтярева, Федора Гоголева, Петр Агатаев һәм инде әле чагыштырмача күптән түгел танылган исемнәр Алена Утай, Ольга Подлужная, Юлиана Кривошапкина. Хәзер мин бүген тагын бер исемне тәкъдим итәсем килә, Нарьяна Рената. Бездә кунакта ул Якутия хомузында уйнап күрсәтер. Нарьяна, рәхим ит. Әйдәгез бергә тыңлыйк.
Рәхмәт, Марьяна. Сез минем белән килешерсез, тамашачылар. Искиткеч матур тавышлы уен коралы, искиткеч профессионализм югары дәрәҗә. Инде рәхмәт әйтәсе генә кала. Шушының белән сәхифә ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз. Португалиядә яшәүче Бобби кушаматлы эт Гиннес рекордлар китабына кергән. Аңа 30 яшь тулган. Һәм ул дөньяның иң озак яшәүче эте булып санала икән. Мондый тукымлы этләр бары 12-14 ел гына яши икән. Ничек кызык, дөньядагы башка кызыклы яңалыклар белән Алия Сәлимҗанова таныштырыр. Тольяттиның Жигули диңгезе сулыгында сноукайтинг буенча Россия чемпионаты булып узган. Райдерлар буксирга ала торган кайтларны күккә җибәреп 80 чакрымга сузылган марафонны узалар. Җиңүчеләрне эш дисциплинада билгелиләр: чаңгы, такта һәм фристайл. Соңгы категорияда спортчылар җирдән чиелеп китеп, һавада төрле әйләнеш күнегүләр ясыйлар. Приручили стихию ветра, она работает. Без җилне буйсындырабыз. Ул синең белән тандемда эшли. Син үзеңне бөтенләй ирекле хис итәсең. Теләсә нинди юнәлештә һәм теләсә кайсы тизлектә хәрәкәтләнә аласың. Мондай ярышларда күбесе җилгә бәйле ди катнашучы Мария Новикова. Мы очень долго ждали ветер сначала. Кайвакыт җил уңаен бик озак көтәргә туры килә. Кәефләнеп шуа башлаганчы, кайчак туңып та өлгерәсең. Ярышларда бөтен Россиядән 100-гә якын спортчы катнашкан. Мөстәкыйль спорт төре буларак сноукайтинг 70-нче елларда Альп тауларында барлыкка килгән. Россиядә исә ул 90-нчы еллар ахырында гына популярлаша. Спортчылар чаңгы, сноуборд яки тимер аяк ташуа. Санкт-Петербургта буйыр, ягъни боз кимәләре сезоны 2 төр кимәдә ярышулар белән ачылган. Төньяк башкала Европа күләмендә әлеге спорт төренең туган иле санала. Буйыр икенче төрле металл тимер аякларга утыртылган җиңел кимәгә мачта һәм җилкәннәр куелган. Конструкциясе бик гади булса да, аны идарә итү махсус әзерлек сорый. Буйр двигается с помощью ветра. Монда теорияны белергә кирәк, чөнки боз кимәсе җилгә карата билгеле бер рәвештә йөрергә тиеш. Моңа өйрәнү машина йөртергә өйрәнү белән бер диярлек. Башта без беренче тизлектә кузгалабыз. Аннары тизлекне арттырып, икенче, өченчегә салабыз. Әлеге спорт төренең хайран гына тарихы да бар икән. Риваятләргә ышансаң, Петр I вакытында ук боз кимәләре булган. 19-нчы гасырда аларны хәрби эштә сынаганнар. Бөек Ватан сугышында боз кимәләре хәрби операцияләр вакытында кулланылган. Совет заманында кешеләр эштән буш вакытларын шуңа багышлаган. Хәзер исә озак кына онытылып торганнан соң алар яңадан танылу алганнар. Яңа гасыр каналының үткәндәге сәхифәләрен барлауны дәвам итәбез. Менә инде 20 ел ул үзенең тырыш хезмәте белән татар телен, мәдәниятен үстерү һәм саклауга зур өлеш кертә. Чит төбәкләргә сибелеп яшәүче татарларыбызны берләштерә. Төрле елларның 16 февралендә безнең каналда нинди вакыйгалар яктыртылган? Алдагы сәхифәне бергәләп күзәтик. 20 ел Яңа гасыр телеканалы эфирда.
20 ел біз Татарстан тормышындағы барлық вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2010 елның 16 февралендә Канаданың Ванкувер шәһәрендәге рус йортында Казан көне үткәрелә. Анда Татарстан башкаласы 2013 елгы Бөтендөнья җәйге универсиадасын кабул итәчәк шәһәр буларак тәкъдим ителә. Тагын 2 елдан Ярчаллыдагы Кама автомобиль заводы конвейерынан 2 миллионынчы йөк машинасы чыгарылды. 2016 елның бу көнендә Казанда бадминтон буенча Европа чемпионаты узды. 2021 елның 16 февралендә Татарстанда беренче КАМАЗ чыгарылуының 45 еллыгын билгеләп үттеләр. Россия Федерациясы президенты 2023 елны Россияда укытучы һәм ұстаз елы дип игълан итте. Төп максат педагогия хезмәткәрләренең шул исәптән ұстазлык эшчәнлеген алып баручы хезмәткәрләрнең махсус статусын тану. Бу уңайдан без тапшыруда махсус сәхифә булдырдык. Республиканың иң яхшы мәгариф хезмәткәрләрен кунакка чакыруны дәвам итәбез. Бүген бездә филология фәннәре докторы, профессор, Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты директоры Рәдиф Җамалетдинов. Рәдиф Рифкатович, исәнмесез? Исәнмесез. Башыннан башларга тәкъдим ясыйбыз без, әйме? Менә шушы озын юл кайдан башланды, ниләр сәбәп булды дип әйтик әле. Мин үзем Чүпрәле районының Кече Чынлы авылында туып үстем. Һәм әлбәттә инде башлангыч мәктәптә дә һәм урта мәктәптә дә шушы авылда укырга туры килде. Миңа калса укытучылык юлының башы аның инде менә шушында килеп чыккандыр, шулай башлангандыр. Чөнки мин дә гадәти һәр бала кебек үземнең беренче укытучыма гашык идем. Укытучы һөнәренә шул вакытта бәлки мин гашык булганмындыр. Аны бәлки ул вакытта әле аңлап бетермәгән булганмындыр, соңрак аңлаганмындырмын. Әлбәттә, иң беренче остазым ул минем башлангыч сыйныф укытучысы Алиса апа Сафиуллина иде. Аннан соң без инде 5-11 сыйныфларда башка корпуста, башка бинада укыдык һәм инде әлбәттә анда күбрәк укытучылар белән аралашырга туры килде. Анда инде минем икенче остазым барлыкка килде. Ул математик укытучысы Җәмилә апа Гафурова булды. Алга таба мин мәктәпне тәмамлагач, армия хезмәт сафларында хезмәт иттем. Һәм шулай туры килде. Мин русча әйтеп әйткәндә инде учебкада хезмәт иттем. Ягъни үзем ярты ел тиешле әзерлекне үткәч, яшь әле генә армия хезмәтенә чакырылган яшьләр белән эшләргә туры килде. Ярты ел дәвамында без алар белән эшли идек. Аларны инде төрле частьләргә җибәрәләр иде. Алар урынына икенчеләре килә иде. Шулай итеп миңа 3 мәртәбә менә шушындый яшь егетләр белән эшләргә туры килде. Мин взвод командиры урынбасары вазифасында хезмәт иттем. Һәм анда без инде турыдан-туры укыту эшчәнлеген алып бардык. Планнар яза идек, дәресләр уздыра идек. Ягъни мин беренче сынагуны инде армия сафларында үттем. Һәм армиядан кайтканда минем алда инде бер нинди дә башка һөнәр, я булмаса башка вариантлар инде юк иде. Кайту белән үзебезнең республикабызның Казан дәүләт педагогика институтына укырга кирдем. Аны тәмамлап, инде менә бүгенге көндә дә Казан федераль университетында әлеге юнәлештә эшләп киләм. Әлбәттә, уку чорында һәм укуны тәмамлагач, әле без үзебезнең бу юлда эшчәнлегебезне, өйрәнүебезне дәвам иттек. Уку дәверендә һәм аспирантурада минем үземнең остазларым булды. Ул Фирас Харисов, Лия Шакирова, Рузаль Юсупов, Мирфатык Зәкиев. Мин менә бу әйтеп үтелгән укытучыларымны барысында остазларым дип саныйм. Һәм бүгенге көндә дә аларны үземнең укытучыларым буларак кабул итәм һәм алар белән, исәннәре белән бүгенге көндә дә Аллага шөкер аралашып, киңәшләшеп яшим. Династия менә күп вакытта эзли башласаң, карый башласаң, барбер шушы гаилә әгъзалары арасында табыла укытучылар. Сездә ничегрәк булган икән?
Бәлки инде менә бу династия күзлегеннән караганда безнең нәселдә мин башлап җибәргәнмендер укытучылык эшчәнлеге буенча безнең биографияны. Минем бүгенге көндә бер туган энем, ул мәктәптә эшли, мәктәп директоры вазифаларын башкара. Минем иптәшем дә укытучы, энекәшемнең дә иптәше укытучы. Инде балалар да бүгенге көндә кызыксыналар әлеге юнәлешләр белән. Минем фикеремчә, алга таба һичшиксез безнең нәселдә укытучылык һөнәрен сайлаучы яшьләр булыр дип өметләнәм. Һәм бүгенге көндә менә шушы җитәкчелек эшеннән тыш сезнең вакытыгыз каламы студентлар янына кереп, дәрес укытырга, алар белән аралашырга, нинди фәннәрне аларга өйрәтәсез? Еллар үтү белән әлбәттә инде административ эшчәнлек белән шөгыльләнү белән бәйле рәвештә укытуга вакыт кими бара. Мин хәзер соңгы елларда нигездә магистрантлар белән генә эшлим. Лингвокультурология юнәлеше буенча һәм фәнни методик тикшеренүләр дигән курсларны алып барам. Әлбәттә балалар белән, студентлар белән эшләү ул бик күңелле, бик рәхәт. Чөнки бер яктан син күрәсең, балалар син биргән материалны кабул итәләр, үзләштерәләр, сораулар бирәләр. Икенче яктан без инде аңлыйбыз, без үзебезгә алмаш әзерлибез. Бу шылбыр ул һичшиксез дәвам итәргә тиеш. Шулай булганда гына инде без уйлыйбыз, үзебезнең миссия тулы күләмендә үтәлә ала дип. Менә билгеле булганча, шушы көннәрдә сездә кунакта һәм гомумән укытучылар елын рәсми рәвештә игълан итү өчен республикабызның рәисе Рөстәм Нуралич Миңнеханов үзе килдеме? Милли мәсьәләдә бигрәк тә ниндирәк юнәлеш һәм гомумән бурычлар, максатлар сизелде безнең ил башы тарафыннан? Шундап та, нәкъ менә шушы көннәрдә безнең республикабызда укытучы һәм стаж елына старт бирелде һәм без бик горурланабыз. Әлеге вакыйга ул нәкъ безнең институт базасында узды. Рөстәм Нургалиевичка без бүгенге көндә педагогик кадрлар әзерләү тәҗрибәбез турында сөйләдек. Билгеле инде Казан Федераль университеты, аның филология һәм мәдәният-ара багланышлар институты бүгенге көндә милли кадрлар әзерләүнең төп базасы безнең республикабызда. Без бүгенге көндә төп татар әдәбияты юнәлеше буенча кадрлар әзерләүче үзәк. Моннан тыш без соңгы елларда 2018 елдан алып республикабызның күп телле, ике һәм күп телле мәктәпләре өчен кадрлар әзерли башладык. Ягъни без филологик кадрлар гына түгел, без әле математика укытучылары да әзерлибез, тарих укытучылары да әзерлибез. Башлангыч сыйныфларга да бездә белгечләр әзерләнә, ләкин аларның һәркайсы бик үзенчәлекле уку программалары белән алып барыла. Без гадәти математика укытучысы, тарих укытучысы гына әзерләмибез. Беренчедән алар фәннәрне берничә телдә укытырга тиеш. Рус телендә, татар телендә һәм соңгы елларда кабул ителгән балаларыбыз, алар инде инглиз телендә дә теге яки бу фәннәрне укыта алырга тиеш булып чыга. Һәм инде әлбәттә без аларга милли тәрбия бирергә тырышабыз. Буның өчен безнең институтыбызда тиешле шартлар булдырылган, тел мөхите бар. Шуңа күрә без инде уйлыйбыз, республика җитәкчелеге, гомумән җәмгыятебез безнең алга куелган бурычны без тиешле дәрәҗәдә үти алабыз дибез. Һәм инде мин шулай форсаттан файдаланып мөрәҗәгать итәсем килә яшьләргә, әти-әниләргә. Төрле елларда укытучы һөнәренә төрле караш булды. Ләкин без инде миңа калса еллар үтү белән яңадан әйләнеп кайтабыз әлеге проблемага, әлеге темага һәм аңлый барабыз. Укытучы һөнәре ул иң кирәкле, иң мәртәбәле һәм иң мәрхәмәтле һөнәрләрнең берсе. Һәм моның өчен әлбәттә балалар тиешле әзерлек үтәргә тиеш. Алар бу һөнәрне сайлаганда аңлап бу адымны ясарга тиешләр. Инде алга таба чынлап та укытучы булып ирешсеннәр өчен яңадан инде безнең киләчәк буын балаларыбыз белән эшләү дәрәҗәсенә җиткерү өчен без кулыбыздан килгән барлык эшне дә башкарачакбыз. Моның өчен кабатлап әйтәм, тиешле шартлар, тиешле мөмкинлекләр һәм тиешле кадрларыбыз бар. Бик зур рәхмәт, тулы җавабыгыз өчен. Шуннан да иркенләп менә
тыныштымта, рәхәтләнеп, кіріп китеп тыңлап отырдық. Әңгәмәне мәртәбәле, әмма бикте авыр эшегездә зур уңышлар теләп калабыз. Кунагыбыз Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты директоры Рәдиф Җамалдинов белән саубуллашабыз. Тапшыруны җыр белән дәвам итегәле. Алга таба без экзотик җиләк җимешләр турында фикер алышырбыз. Айваз, цитрусларның ниндиләрен санап китә аласың? Әфлисун, мандарин, лимон, лайм, грейпфрут, мини-ола дигәнем мен сиңа. Ишеткәнем юк иде. Һәм инде тагын берсе онытылып калды бугай, ул да булса? Памела. Әлеге җиләк җимешнең исеме үзе кебек үк экзотик. Аны яратмаучылар да шактый, ләкин файдасы турында ишетсәгез, шунда ук сатып алырга ашыгырсыз. Минемчә, бигрәк тә хатын-кызлар. Ни өченме? Хәзер белерсез. Цитруслы җиләк җимешләрдән иң зурысы булган помеланы безгә Кытайдан һәм Израильдән китерәләр. Кибетләрдә еш кына помеланы шелтәргә төреп саталар. Бу Азия илләрендәге традициягә бәйле икән.
Җиләк җимеш сары яки ачык яшел төстә булса, димәк ул җитешкән. Әгәр аның өслегендә куе яшел төстәге топлар бар икән, киресенчә. Җитешкәнлекне помеланың эчке билгеләреннән, ягъни төсеннән дә карап белергә мөмкин. Гадәттә төсе кабында ук билгеләнгән була. Ал төс булса, баллы, әмма орлыклары күп. Кызыл бераз ачы, ак уртача тәмдәге дигәнне аңлата. Помела иммунитетны күтәрергә, холестеринны төшерергә ярдәм итә. Әмма аның төп сыйфаты буларак авырлык үлчәмен төшерүдә, ягъни ябыгуда ярдәмен ассызыклыйлар. Җиләк җимеш шулай ук яшь һәм матур булып калырга теләүчеләргә дә киңәш ителә. Чөнки ул бит терисенә тыгыз булырга һәм җыерчыкларга каршы көрәшергә ярдәм итә. Мисал өчен иң җиңел ясалучы маскаларның берсе вакланган помеланы бал белән бутап 15 минутка биткә сөртү. Уңай сыйфатларны атадык, әмма цитруслы җиләк җимеш булганга күрә, аллергия белән авыручыларга киңәш ителмәгәнлегендә күз уңында тотыгыз. Һәрбер безнең газиз туган йорты урнашкан кадерле туган авылы бар. Һәр авылның үзенә генә хас, кабатланмас, истә кала торган урыннары күп. Сокланып туймаслык тугайлары, шелтерә баккан шишмәләре, сазлыклары, балыклы күлләре, кырлары, басулары, шаулап торган урманнары. Кая гына барсак та, нинди генә матур урыннарны күреп соклансак та, туган төбәгебезнең матурлыгын берни дә алыштыра алмый. Туган ягыбызның һәр сукмагы, һәр агачы, һәр урамы күңелгә ифрат та якын. Күкмара районының балыклы авылы халкы да туган авыллары турында шулай ди. Ылыяз авыл җирлегенә 4 авыл керә. Ылыяз, балыклы, югары казаклар, түбән казаклар. 1535 община халык яши. 430-дан артык хуҗалык инде. Балыклы дигәчтә күз алдына елга күлләр килеп баса. Бараның төрле версияләре. Бер версиясендә аның действительно монда балык күп булып инде шундан берилгән балык исеме дип. Инде менә югарыдан карасак, ул безнең 2 елга килеп тоташадаган бер булып агып китә авыл уртасыннан инде. Ул шалбар балагын ашаган. Бу шул балаклы дигән сүздән дә чыкмады микән дигән версия бар инде. Авылга арлар, ширмешләр нигез салган, аннан татарлар кушылып киткән имеш. Карурман эченә урнашкан шәр сулары да булмаган. Шуңа күпмедер вакыттан соң алар аннан күченеп китәләр Үрли ярты очына. Авылның килеп чыгышына бәйле шулай берничә версия бар. Алар тиздән дөнья күрәчәк авыл тарихы китабында җентекләп язылган. Авылның бүгенге көненә килгәндә Кайсы университетына сөйли башласан да ул турында барса да шул Урал хуҗалыгына килеп тоташа, чөнки авыл халкы шәхсән үзем дә инде җирлек башчы буларак бик рәхмәтлемен шул Урал хуҗалыгы һәм аның җитәкчесе Газинур Хатимулла Рахмановка, чөнки җәй буламы, кыш буламы, һәр вакыт аның ярдәмен тоеп яшибез. Авылыбызда инде безнең һөнәрле халык яши, күбесе инде шушы Урал хуҗалыгында хезмәт итә, вакытында зарплатларны алып баралар. Авыл халкы һөнәрле, инде күбрәк менә терлек асрыйлар. Анда да инде һәр вакыт шул Урал хуҗалыгының ярдәмен тоеп яшибез. Анда печән булмасын, салам булмасын, ашык булмасын. Һәр вакыт җитәрлек күләмдә халыкка өлешеп бирелә. Һөнәрчелек дигән бик җәелгән бездә. Итек басу, ул электән килгән һөнәр инде, безнең бабайлардан. Алар инде өйрәтеп калдырган яшьләрне, менә яшьләр дә партада итеп басу белән шөгыльләнәләр. Балтасталары, гомумән әйткәндә, күп төрле һөнәрияләре партада шушы җирлегебездә яшиләр. Күп авылларда юллар ачылмый дип зарлансалар, биредә көне-төне урап яуган карлардан юлларны вакытында чистартып торалар. Авылда кибетләр, клуб эшли, мәктәп, мәчет, барлык социаль объектларда үзәк урамда урнашкан. Хоккей мәйданчыгы ясап куйганнар, көндез балалар әкишен анда зурлар хоккей уйный икән. Үзара салым акчасына былтыр Ылыязда яңа күпер төзегәннәр. Җирлек карамагындагы авылларда юллар каралган, балалар мәйданчыклары төзелгән, су башнясын кыйма белән әйләндереп алганнар. Быелгысына да планнары зурдан. Җирлек башлыгы шушы авылда туып үскән, шунда яши. Һәрбер кешене, һәрбер эшне, һәр проблеманы якыннан белә, бергә киңәшләшеп эшлиләр. Шушы авылда тудык, шушында үстек. Аллага шөкер, авылыбыз күңелле,
40 yıl kombaynör болып işledim. Kombaynör болып işlegende de neden Atlas Bulatov первый секретарь миңа şiratsız Ural motocikli бүләк итте. Эшләгәнемне белделәр начальствога. Монда да үзебездә дә хәзерге вакытта Хабиб Рахманов, Газинур исемле җегет бернинди зарланырлык урыныбыз юк. Авыл советы да вакытында юлларны төзәтәләр. Һәр берсе хәрәкәттә, Аллаһка шөкер. Әйбәт кенә эшләп килә инде мәчеттә без халык йөри. Инде җомгаларда шул 20-30 кеше булабыз инде. Халык инде садаха дигән садаха яшибез, колхоз булыша, авыл советы булыша инде кирәк яратлар килеп чыкса. Һәр вакыт инде даими элемтәдә торабыз, Аллаһка шөкер, аңышып яшибез. Кышкы балыклыны күрдегез, җәендә кайтыгыз. Гүзәл табигатыбыз, шилтерәп аккан чишмәләребезне күрерсез дип кабат чакырып калдылар безне. Тәмле булсын сәхифәсен игълан иткәнче, кәтлит ясау серләрен искә төшереп алырга булдык. Кәтлит өчен итне ит тарткычтан 2 тапкыр чыгарып алсаң әйбәтрәк икән. Кәтлит тәмле килеп чыгуның тагын бер сере фаршка йомырканың сарысын гына өстәргә кирәк. Әйтимме тагын бер киңәш. Әйтәм. Суганны никадәр күбрәк кушсаң, кәтлитләр шуның кадәр тәмлерәк килеп чыга. Бу инде сер түгел, Айваз. Кәтлит сусылрак булсын өчен, кайбер хуҗабикәләр аңа аз гына сыер майы, майонез яки куе каймак та өстиләр. Кәтлит турында сүз башлаубыз юкка түгел. Ашсу ustaсы Риза Хөсәйнова белән үзенчәлекле кәтлит пешерәчәкбез. Бәлки аның исеме кәтлит тә түгелдер. Игътибар белән карыйк әле. Assalamu alaykum, hörmətli tamaşaçılar. Bugün zəngər ekranlar qarşısında sizin bilən uçraşıma min bik şadmın. Hər birigizə də isənlik, sağlıq dilәп, tağın bir təmli rizq hazırlarбыз. Onun üçün bizə it tartqış aşağı çıqqan tavuk iti kerak булыр. Min indi ana aldan әзерләп қойдым farışını, tavuk iti. Sütdə batonunu yumşartıb, birgə it tartqış aşağı soğan qoşub әзерләп қойдым. Bizge soğusu için tatlı barış, pomidor, soğan kirek bulacak. Hem ızınşa dige. Digini ezrek kaynar su bilen pişiklep aldım. En birinci soğustan başlayırız biz bugün. Tabağa kirek bulur. Tabağa may salabız. Men indi zeytun mayı bilen işleyim. Soğanını vaklap turibız. Bizge şulay yok, bırış kirek bulur. Bırışını da şulay baklap turibız. Mine soğanımız bizning kıza başladı. Bırışımız hazır. Men indi bugün pomidorni şunday iri uğuç tanıvam. Bik vaq itib turasağız da yaray. Kimning indi pomidoru yok, tomat pastası, soğus, nindidir ketchup kullansanız da yaray. Xəzinəgizdən ibarən əzirlisiz indi. Tuz sevib jiberəbiz. Bırış. Sarımsak salıb jiberəm. Kimnin kepkən sarımsağı yox, əlbəttə sarımsaqның özün salsağız da yaray. Həm ximeli sunili degen təmlətkişini salam. Nə şunda? Ah, isləri. Kimnin yiyindən indi təmlətkişi var, şunu qoşağız xidmətli tamaşaçılarım. Tuz saldık, bırış saldık, yumurka istədik. Həm indi əybətlə bılğatabız. Şunda yumuşaq qana bizning farışımız bula. Mənə digini bürütkən idik. Bu digi bilən nərsə işlər biz ikən deyib kütüb turasızdır. Hazır, hörmətli dostlarım, siz onu görürsüz.
Biz digini aldan pişiklep koygan idik. Менә нәрсәгә диге икән безгә дип аптырап торасыздыр. Хәзер инде безгә диге дә кирәк була. Менә шулай котлетларны алабыз кулыбызга. Шулай кулыбызга. Түгәрәк иттереп, бифштекс итеп ясасагыз да ярый, котлет итеп ясасагыз да ярый. Мин шулай озын шарак ясыйм. Һәм инде дигедә әвәлим. Менә шулай ул үзенә күпме кирәк, шулай ябыштырып ала. Менә шулай һәм инде әзер суусыбызга без аны салабыз. Менә әйбәтләп болгатыйм әле. Менә аның ите дә шунда, гарниры да шунда була. Менә бик тәмле ризык, хөрмәтле тамашачыларым. Әзерләрсез, Алла бирса, сез дә. Менә котлетларыбызны ясадык. Хәзер инде без аны каплап пешерәбез. Һәм кетәсе генә калды. Менә хөрмәтле тамашачыларым, студиягә тәмле исләрен чыгарып, безнең ризыгыбыз әзер булды. Менә карагыз әле, субханалла, субханалла, менә дигеләре ирелеп китеп пеште. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Шулай табынга бирик әле. Ашларыгыз тәмле булсын. Аллаһы Тәгаләм сезгә исәнлек саулык биреп, озын гомерләр насыйп итсен. Шулай итеп, Манзара тапшыруның пәнҗешәмбе чыгарылышы ахырына да якынлашты. Иртәгә җомга чыгарылышы. Бүген безне ничек сагынып көтеп алдыгыз? Иртәгәге чыгарылышында шулай зарыгып көтеп алыгыз әле. Җомга вакытында Казан Нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Юсупов тормыштагы авырлыкларны җиңеп чыгу хакында вәгазьләр. Иң мөһиме шөкр итүне онытмау ди ул. Күз тигәндә нишләргә? Күз тию әбиләр сүзе генәме, әллә аның фәнни нигезләмәсе дә бармы? Милли стиль сәхифәсендә калфак кию хикмәтләренә тукталырбыз. Халкыбызның иң күркәм күңел бизәген бергәләп өйрәнербез. Тормышка башкача карый башладык. Яшәү кадере артты. Бу көннәрдә шундыйрак фикерне еш ишетергә туры килә. Тормыш дигәнең безгә чит илләр күрү дә, матур күлмәкләр алу, кыйммәтле машиналарның да беренче урында булмаган күрсәтеп тора. Иң мөһиме гаиләң, якыннарың сәламәтлегең икән бит. Манзара тапшыруы ахырына якынлашты. Якыннарыбыз исән-сау, күңелләребез тыныч булсын дигән теләктә без сезнең белән сау булашабыз. Исән-сау булыгыз.